Әлмәтлеләрнең хыялы чынга ашты. Автомобильчеләр урамының 11 һәм 15 номерлы йортларда яшәүчеләргә өр-яңа фатир ачкычлары тапшырылды. Ит-уен бәйрәм итүчеләр белән хәбәрчеләр бездә аралашты. Социаль ипотека буенча фатир алучылар арасында Лотфунлиннар гаиләсе дә бар. 3 бүлмәле фатир өчен беренче взносны Татнефть оешмасы түләгән. Чөнки гаилә башлыгы Ратмир Лотфунлин шунда эшли. Когда еще начинался... Йорт матур, заманча, төзелә башлагач та без алабыз дип планлаштырган идек. Чират тиз килеп җитте, көтмәгәндә шалтыраттылар. Гаиләнең үз фатиры моңа кадәр булмаган, кулга ачкыч алуга аны ничек җиһазларга икәнен киңәшләшеп тә куйганнар. Как только вошли, сразу уже картинка сложилась. Кирүгә үк бүлмәләрне нинди стильдә бизәргә икәнен планлаштырдык. Балалар шунда ук кайда нәрсә урнаштырасын күрсәтә башлады. Яңа йортлардагы фатирларда сантехника, газ плитәләре, ут, җылылык кебек уңайлыкларга гаилә җылысы да, балаларның шат авазлары өстәлсә, бәхеткә тиенеп яшәү шул була инде. Можно наблюдать. Йортта ишек аллары да уңайлы. Балалар өчен уен майданчыгы да бар. Уйнаганнары күз алдында. 11 йортта 285 фатир, күрше 15 йортта 56 фатир исәпләнә. Алар социаль ипотека программасы кысаларында Татарстан президенты каршындагы Дәүләт торак фондының инвестицияләре хисабына төзелде. Яңа йортлар Татнефть хезмәткәрләре өчен торак комплекс территориясендә якынча 160 кешегә исәпләнгән балалар бакчасы төзү планлаштырылган. Мөршидә Җихан, Рената Столярова, Динар Минхаҗев, Татарстан яңалыклары.